Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта эш рәтен беләбез, әмма аны җиренә җиткерергә нәрсә кымаучаулый. Бу атнада терлекчеләрнең зона киңәшмәләре үтте. Нәсел селекция эше бердәм стандартларга туры китерелде. Үзгәрешләргә карата нәсел хуҗалыклары нинди фикердә? Узган коры җәйнең зыкымы быел сизелә. Ит эшкәртүчеләр авырлыкны авылда мал саны кимүдән күрә. Алар республиканың иң уңышлы эшләүче фермерлар рәтендә. Нигъмәтҗановлар хуҗалыгыннан безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Быелгы җәй игенчеләр өчен генә түгел, терлекчеләргә дә уңышлы булды. Явым-төшемнәрнең мул булуы беренчедән җитәрлек күләмдә терлек азыгы әзерләргә ярдәм итте. Республика хуҗалыклары һәр баш терлеккә 40 центнер азык берәмлеге туплап куйган. Мондый күләм малларны ел ярым ашатырга җитәчәк дип искәртте аграр министр урынбасары Ленар Гарипов Апаста үткән зона киңәшмәсендә. Әгәр терлек азыгы югары сыйфатлы итеп әзерләнсә, бу һичшиксез җитештерелгән продукциянең үз кыйммәтен киметәчәк. Ни өченме? Чөнки азык составында җитешмәгән микро-макро матдәләрне сатып аласы булмый. Хәзер терлек азыгын сыйфатлы итеп әзерли беләбез. Әмма кайчакта технология таләпләре үтәлеп бетми шул. Бүген итне дә, сөтне дә сату бәяләренә канәгатьләнерлек юк исә. Мәсәлән, сөтнең 1 литрын сату бәясен 40 сумга җиткергән хуҗалыклар бар. Симертелгән терлекнең тере авырлыгы уртача 200 сумнан сатыла. Мондый бәяләр белән терлекчелек тармагын табышлы итәргә була дип белгечләр. Киңәшмә эшендә катнашкан аграр министр Марат Җаббаров эшләп җиткермәгән кимчелекле урыннарны да ачып бирде. Быелгы киңәшмәдә катнашучыларны фермаларга алып барып йөрмәделәр. Ә уңышлы эшләгән ике хуҗалыкның эш тәртибен, алымнарын бәйнә-бәйнә аңлаткан фильм күрсәттеләр. Әлеге алым урынга чыгып, таныш-белешләр белән гәпләшеп йөрүгә караганда үтемлерәктер дә бәлки. Баш санын киметмәү, ит һәм сөт җитештерүне арттыру булар ел сайын куела торган бурычлар. Ә менә аңа ирешү юллары яңарып тора. Быелгы фаразлар буенча республикада 1 миллион 900 мең тонна сөт һәм 540 мең тонна ит җитештереләчәк. Бер сыерга еллык савылган сөт күләме 7000 килограммга җитәргә тиеш. Бу юнәлештә тырышып эшләгән хуҗалыклар районнар белән бер рәттән күрсәткечләрне шактый киметүчеләр дә бар. Бигрәк тә бүген киңәшмә үтә торган зонага керүчеләрендә хәлләр мактанырлык түгел. Терлекчелектә эш бузау алудан башлана. За 9 месяцев получено 9 айга 198 мең бузау алынган. Бу узган елгы күрсәткечнең 99%. Соңгы 2 айда күрсәткечләр артыр дип өметләнәбез. Сыер һәм таналар каплату буенча да уңай нәтиҗәләр күренә. Узган елга караганда үсеш 3%. Соңгы 2 ай нәтиҗәләре киләсе елда да бузаулар күбрәк туачак дигән өмет тудыра. Республика күләмендә хәлләр начар булмаса да, бу төбәктәге районнар өчен бозау алудагы вазгыятьне төптән үзгәртү кирәк. Сыердан сәламәт бозау алу дөрес итеп каплату һәм ашатуга бәйле. Сыер сөтне бозауга дип бирә. Сөт савуда тәтеш һәм буа терлекчеләренең эшчәнлеген генә акларга була. Калганнары кискен тәнкыйть утына тотылды. Мәсәлән, бер сыерга савыла торган сөтне Апас районында 498 килограммга киметкәннәр. Моның сәбәпләрен кышлату чорында азык җитмәү һәм аның сыйфатсыз булуы белән аңлаталар. Монда азык әзерләү үзәкләре төзү кирәклеге аермачык сизелә. Нет ни одного кормового центра. Чүпрәле, Яшелүзән, Кайбыш, Камытамагы районнарында бер генә азык әзерләү үзәге дә юк. Ашату белән идарә итү программаларыннан тыш азык тарату җайланмалары гына хәлне җиңеләйтә алмый. Контроль булмаган килеш малны күз йомып ашатабыз дигән сүз. Концентратлар силос, стенаж белән катнаштырылмый. Нәтиҗәдә күп сөтле сыерларга тиешле витаминнар эләкми, ә буазларына кирәгеннән артык керә дигән сүз. Терлекләр әнә шулай бузыла да инде. Башка еллар белән чагыштырганда республикада мал саны 27 мең башка кимегән. Сыер санындагы җитмәүчелекне 1200 башка тикле кимет алганнар. Ә менә Яшелүзән районында 1568, Чүпрәледә 1392, Кайбышта 1231 башка сыер саны кыскартылган. Аграр министр Марат Җаббаров киметкәнсез икән, көтүне нәселле тоналар белән тулыландырыгыз дигән бурыч куйдаларга. Үсешкә эшлим дисәң, заманча тораклар төзүне дә туктатмау зарур. По модернизации ферм Фермаларны яңарту буенча активрак эшләргә кирәк. Технологиялар алга бара. Иске биналар, температура, дымлылык, яктылык, һава алмашу, аммиак. Булар барысы да малларның продукция бирүчәнлеген киметә.
Быел капексларга да зур күләмдә акча алдык. Капекс ул төзелеш өчен тотылган акчаның бер өлешен кире кайтару. Федераль казнадан быел 1 миллиард 300 миллион сум акча кайтты. Башланган 18 төзелеш тә ярдәм алды дигән сүз. Бүген терлекчелек продукциясенә бәяләр начар түгел. Игенчелек һәм терлекчелекне янәшә алып баручылар бөртекне малаша әйләндерергә мөмкин. Моның нәтиҗәсен киңәшмәдә исәпләп тә күрсәттеләр. То есть, кто занимается параллельно и растениеводством, и животноводством, то есть, можно зерно, ценность сделать 88 рублей. А если через мясо проводить, то есть 2 раза. То есть, зерно на сегодняшний день стоило бы 20 рублей, если через мясо провели его. Бүген технологияны тел белән сөйләп кенә аңлату җитми. Моңарчы киңәшмәләрнең гамәли өлеше фермаларда үтә иде. Быел исә залдагыларга уңышлы эшләүче хуҗалык хакында фильм күрсәттеләр. Бу төбәктә технологияның төбенә төшеп эшләүче фермер Зөфәр Ибраһимов. Зөфәр яшь булуына карамастан 36 илдә булырга өлгергән. Алардагы эш тәртибен энәсеннән җибенә кадәр өйрәнгән кеше. Бызау туганнан соң 1 ай тырышырга кирәк. Аннан соң алай мәшәкатьләнәсе юк ди ул. Bir nindi sütнең авыштыргычлары белән кулланмыйбыз. Только süt үзебез заводка сата торган, малкомбатка сата чиста süt, антибиотиклы, маститлы süтләр катгый тыела. 30 көн эчендә терлек без ичкән süt белән яшәргә тиеш. Кеше эчәме, шундый ук süt. Ансында әле без пастеризатор аркылы уздырабыз һәм көнгә 2 тапкыр эчерәбез. Көн буена ул эчә 6 литр süt. Аның алдында гел тора су, кыры, өстенә тамчы таммый, алдында иң яхшы азык. Зөфәр сүзләренчә, тәрбиядән тыш технология таләп иткән эшләрне дә башкару зарур. Акча кызганып утырсаң, аздан да кыры каласың ди ул. 1000 сум акча хәл итә. Бер бызауга 1000 сум акча. Бу сөт белән кушымта бар витаминный комплекс. Ул 1 көнгә 3 сум, 30 көнгә санасак үзе 100 сум. Biz әйткән 4 вакцина, 4 укол, алар тарта 700 сумга, 800 сум булды. 200 сумы алар эчкән савыт сабаны жуыр өчен хлор һәм башка теге щеткалары ниләре. Шул 1000-не тыксаң терлеккә, ул тана киләчәк тана дип әйтеп була. Шулайда терлекчелектә хәзер малларны кәгазьгә теркәп эшли торган заман үтте. Махсус 5-6 төрле компьютер программасы бар. Күңелеңә ошаганын сайлап аласың. Бәяләре 100 000 сумнан башлап 400 000 сумга хәтле. Сыер бәясенә күчерсәк, 4-5 сыерлык дип әйтик шушы программа. 4-5 сыер бәясе фил бәясе түгел бит инде. Ләкин шушы программа белән без бүген фермада булган бөтен эшне учетка ала алабыз. Учетка алгач кына, белемгә, кремгә алгач кына без әйтә алабыз. Нәрсә эшләп була? Без бүген күп сөйлибез инде бузауны ничек үстерергә, бузауны ничек саклап калырга, бузаудан ничек яхшы тана ясарга. Ну бит ул тана ясар өчен аны башта ясарга кирәк. Бузауны ясар өчен безгә кирәк сыерны капларга, ләкин тананы капларга. Каплау вопросы иң бүген мөһим вопрос. Каплану. Биредә Делпро дигән программа белән 11 ай эшлиләр инде. Нәтиҗәсе күз алдында. Безгә бит инде хәзер көндәлек эшне директор кушмый, зам кушмый, глава кушмый, безгә программа куша. Безнең хәзер фермада хуҗа программа. Ул әйтә, кайсы сыерга барга. Безнең нәтиҗә бар. Кысыр калган сыерлар кимәдә 3 тапкыр. Ала бит бар иде, аның бит учеты юк иде. Кая китте? Тегендә китте. Кардыда тора ул 1 ел буе торган бар сыерлар, бузаусыз жал итеп, без анадан бузау китәбез. Алай булмый. Бу программа бәйле үзи белән. Һәм үзине без тикшерәбез 3 тапкыр. Беренче тапкыр тикшердең, бузау бар. Икенче тапкыр может микроаборт булгандыр. Белеп булмый. Хәзер беләбез. Без алдан, бер күрдек, киттең. Юк, ул шунда ягыйы кысыр калып. Хәзер безнең кысырлар 3 тапкыр кимеде, бу беренчесе. Безнең сәламәтлек бузауларның артты, чөнки бу программа каплау гына түгел, бөтен төрле вакцинаны вакытында биреп бару. Без беләбез, бузауга тиеш 14 укол. Аның бит кайберләр эшләнелми иде. Гади фермалардагы сыерларны менә бу яңасына күчергәч, шул ук сыерларның сөт бирүе дә арткан. Хәзер инде фермер Германиядән 400 баш каплатылган тонаның кайтып җитүен көтә. Алары юлда инде. Гомумән, бүген терлекчелектә яңалыклар кулланып, исәпләп, төпле фикер йөртеп эшләмәсәң, замана арбасыннан төшеп тә каласың. Киңәшмәдә катнашучылар Зөфәрнең аңлатуыннан соң, әнә шундый фикергә килеп таралышканнардыр дип ышанабыз.
Татарстанның тірлекшілік тармағын үзгәрешләр көтә. Узган ел Евразия иктисади берлегенең авыл хуҗалыгы хайваннары белән селекция нәсел эше үткәрүне бердәм стандартларга китерүе турындагы килешү үз көченә керде. Үзгәрешләр токымлы мал үрчетүче хуҗалыкларга кагыла. Бу эш барышында нәселле терлекләрне бердәм мәгълүмат базасына кертү, билгеләнгән вакытка үзгәрешләр турында мәгълүмат тапшыру каралган. Генетик экспертизалар үткәреп, хайваннарның нәсел сыйфатларын бер методика буенча билгеләячәкләр. Мондый яңа чаралар Россиядә нәсел терлекләренең сыйфатын һәм нәсел кыйммәтен арттыруга китерер дип көтелә. Татарстанда эшне җайга салыр өчен Татпремсоюз оешмасын булдырырга карар кылдылар. Узган атнада нәсел хуҗалыклары белән җыелышта үткәрелде. Анда Россия авыл хуҗалыгы министрлыгының терлекчелек департаменты җитәкчесе урынбасары Галина Сафина да катнашты. Мәскәү кунагы алга таба бу үзгәрешләр субсидия алу тәртибенә дә тәэсир итәчәк дигән фикердә. Мондый яңалыкны җирле нәсел хуҗалыклары нинди тәэсирләр белән кабул итәсең? Без инде шушы союзны төзегәчтән ассистент хезмәте, банитер хезмәте, менә шундый хезмәтләрне төзеп, безнең племенной хуҗалыкларда шушы кешеләр барып эшли торган балалар. Алар монда сөтне барып тикшерә торган балалар, сыерның экстерьерын бәяли торган балалар. Шуның белән безнең племенной хуҗалыктагы эшне алар кешеләрне бушаталар шушы эштән. И менә шушы эшне эшләгәчтән племенной хуҗалыкларның шушы таләпләрне үтәүе бердән-бер арта. Билгеле, ул күп өстәмә эш таләп ителгәне күренеп тора инде монда. Чыгымнар да булачак. Менә инде басып сорамасак та, шул вакытта бүгенге киңәшмә вакытында безнең күңелдә сораулар туды. Ул сорауларга җаваплар табасы бар әле. Бигрәк тә менә шушы оештырылган группалар буенча инде шушы союз кысаларында оештырылган группалар буенча аларны белгечләр белән туплау, нинди белгечләр булачак, ул аларның квалификациясе нинди булачак, алар бармы? Сөт ит бәяләре түбән булган вакытта ук авылда сыер асрап көн итүчеләргә шималны эшкәртеп сату усулын тәкъдим итүчеләр шактый булды. Ул чорда сөтне эшкәртеп калага илтеп сатучыларны күргән булды үзе. Әмма андыйлар бармак белән генә санарлык шул. Чөнки һәр төрлек асраучының шимал эшкәртерлек мөмкинлеге дә юк. Соңрак ит эшкәртү цехлары ачыла башлады. Беренче карлыгачларда малны күпләп асраучы Балтач, Күкмара районнарында барлыкка килде. Бүген алар ни хәлдә? Эшләрен дәвам итәләрме? Быел авырлыклар сизелде ди Борбаш авылы эшмәкәре Илшат Гыйлмуллин. Узган елга корылык терлек азыгының кисәк кыйммәтләнүе авылларда мал санын киметкән. Быел икмәк бәяләре дә кире үз хәленә кайтты кебек. Әмма бу күренеш терлек санын янәдән арттыра алырмы? Анысы билгесез. Шуңа хәзер Илшат кебекләр үзләре дә терлек алып симертү эшенә кирешкән. Теманы киләсе видеоязмада дәвам итәрбез. Илшат Гыйлмуллинның Борбаш авылында ит эшкәртү цехы ачканына да 8 ел вакыт үткән. Башлангыч чорда төп максатлары шәхси хуҗалыктан китерелгән итне эшкәртеп бирү була. Ул вакытта авылларда симертү маллары күп, халык үзе җитештергән иттән төрле кабымлыклар ясатырга гадәтләнеп китә. Хәзер дә әнә көз җитү белән цех тирәсендә хәрәкәт арткан. Шулай да быел шимал белән авырлыклар күзәтелә ди Илшат. Авырлык быел сизелде. Үткән ел ашлыкларга бәя арту белән халык бит инде хайван башын кыскартты. Шуның белән быел күп сизелде. Моңа сәле алай түгел. Ашлык кизде үзүренә кайтты ул. Быел хайван алып гына бит әле ул ел ярымсыз монда колбаса керлек булмый. Әле моның заркымы тагы 1 елга артыгы белән барачак. Балтач районында 22 ләп фермер исәпләнә. Күбесе терлек симертү юнәлешендә эшләүчеләр. Быел аларда гына түгел, шәхси хуҗалыкларда да бозаулар алып үстерү кимеде ди район башкарма комитеты вәкиле Радис Гарипҗанов. Авылда халык эремегезле хайваннарның 17 мең тирәсе дип санасак, быел узган елдан әз генә булса киме күренә инде бу динамика алга таба да 1-2 ел дәвам итер күк тоела, чөнки инде малны алсын да аны ел ярымнан да әзрәк асрап булмый ит кунганчы, шуңа тагын кимү көтелә дип фаразлый алабыз.
Җәйге чорда авыл халкының күбрәк кош-корт итенә күчүе аңлашыла. Андый вакытта ит эшкәртү цехында да эш бераз кими дип бирде эшләүчеләр. Шуңа да Илшат Гыйльметдиновның аларны җәйлектә бүтән юнәлештә эш белән тәэмин итү планы корылган. Әлегә бөтен кешегә дә эш җитәрлек. Итләр килеп тора, Аллага шөкер, бүгенге көндә без 4 кыз эшлибез. Итләр күбәйгән саен ярдәмгә 3 кызны чакырабыз, үзебезгә ярдәмгә. Аллага шөкер, итләр килеп тора. Өлгереп барабыз. Өлгермәгәндә инде әзрәк чиратлар да була. Чиратлар шул яңа ел алдыннанрак була инде күбрәк. Онсында инде сүз дә юк. Бөтенсенә тиз кирәк. Колбаса шыйсылары килә. Ит эшкәртү цехы көндәлек 700 килограммга кадәр әзер продукция эшләп чыгара. Колбасаларның кайсы төрен күбрәк эшләтәсен ит китерүчеләр үзләре хәл итә. Хәтта китерелгән иттән ничә килограмм сөяк чыкканына кадәр исәпләп бирәләр. Булай көндәлек шимал килеп тора. Җәй көннәрендә инде әзрәк ялда итәбез, алай күп килми. Ә кыш көннәрендә инде 600-700 килога якын шимал чыгарып барабыз көндәлек. Безнең инде күбрәк ясала полукопченый колбасалар, сардельки, вареные, сосискалар ясыйбыз. Һәм халык инде күбрәк сорый сардельки. Натураль шәгедә тутырылган сарделькины күп сорыйлар инде. Вареныйларыбызны бик яратып ашыйлар, сосискаларыбызны. Бүтән төр продукцияны да халык эшләтергә тырыша. Авыл халкы күбрәк үгез, сыер, ат суеп китерә. Ара-тирә сарык ите алып килүчеләр дә бар. Дуңгызга бөтенләй орынмыйлар. Димәк, эшкәртелгән продукция хәләл. Монда сөяктән кала барысы да эшкәртелә дияргә була. Шушы үпкә, бавыр, йөрәк, баш итләреннән без колбасалар ясап бирергә тырышабыз. Кеше инде булай аны ашамый бит. Я әрәм итмәсеннәр дип безгә колбасага китерәләр. Мондый ит эшкәртү цехлары ачуны Балташ Күкмаралылар башлап җибәрде. Әлеге юнәлештә эшләү ике як өчендә уңайлы. Беренчедән өстәмә эш урыннары, икенчедән авыл кешесе чиста итеннән колбаса ясатып ала. Ит эшкәртү инде бик җиңел эшләрдән дип санамасым, хәзер өйрәндек. Эшләү еллар эшләү дәверендә. Аллага шөкер. Быелдан Илшат кебек шимал эшкәртүчеләр дә чыгымнарны янга калдыру турында уйлана башлады. Беренчедән әлеге цехны утын ягып җылыталар. Хезмәте булса да чыгымы аз. Икенчедән сарымсакны да үзләре үстерә башлаган. Моның өчен төрле тагылма агрегатларны да үзләре ясап куйган. Сарымсакны инде үземнең монда цехка бит инде көн сайын сарымсак сатып алабыз. Менә бер 15 соты җирдән башладым сарымсак утыртуны. Чагыштырмача файдасы бар. 15 соты гына миңа җитмәй ел кыру эшләргә. Алга таба инде арттырырга исәп. Бүтән техникаларын булдырганча үзем эшләдем инде. Сажалкаларын, алатырган капалкаларын инде. Шулай итеп әкренләп эшләп барабыз инде. Өченчедән янәшәгә ат утары корып куйганнар. Хәзер атларны тере авырлыгы 200 сумнан алып кайтып үзләре үстерәләр. Тик менә чиста иттән ясалган колбасаның үз кыйммәте югары чыга. Кибет киштәсендәгеләре белән чагыштырырлык түгел. Монысы инде сату күләмендә ачык чагыла. Ул үз-үзен аклары, әгәр дә продукцияны сатып булса. Продукцияның бит бәясе кыйммәт чиста иттән эшләнгән. Бүгенге көндә бит инде, допустим, ит 400-450 сум. 450 сумнан мин сөякле ит алам икән. Аның сөяген алгач ул миңа килосы 500 сумга чыга. Миңа килосын 800 мең тәңкәлек колбаса сатырга кирәк. Бар кеше дә аны колбасаны ала алмый. Балташ эшмәкәрләре җитештергән азык-төлек нигездә районда сатыла. Хәзер агропарк ачылырга тора. Монысында өстәмә сату урыннары булыр дип көтәләр. Кибетләргә чыгаралар, агросәнәгать паркларында, ярминкәләрдә, Казанда, үзебездә районда бик теләп катнашалар, халык та бик теләп продукцияләрен ала. Инде Казаннан чыгышлары бар. Бу атна да киләдер бит инде безнең колбасалар дип, шайтып көтеп сорап алучылар күп. Соңгы 10 елда адәм баласының тамагы тук, өсте бөтен булды. Ризыкның да сыйфатлысын сойлап куллана башладылар. Киләчәктә дә кулланучыларның сатып алу куәте киммәсен иде. Белгечлеге юрист үзе төзүче булып эшләгән. Хәзер исә күркәләр үстерә. Әнә шундый күп кырлы шәхес ул Руслан Нигъмәтҗанов. Хатыны Елена белән 2017 елда фермер хуҗалыгын ачып җибәрәләр. Эш юнәлешләре тәүлеклек күркәләр алып үстерү. Күркә итен эшкәртеп төрле ярым фабрикатларда ясыйлар. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов үзенең дәүләт советына юлламасында иң яхшы эшләүче фермерлар дип аларга рәхмәтен дә җиткерде. Нигъмәтҗановларның уңыш серләрен Гүзәл Хөсәенова өйрәнеп кайтты.
Алмаз Миңнуллин Нигъматҗановлар хуҗалыгында 5-нче елын эшли инде. Аңарчы да кошчылык тармагында хезмәт куйган кеше. Тәҗрибәсе җитәрлек. Бүген аның карамагында 3000 баш күркә исәпләнә. Эшнең күбесе механикалаштырылган, әллә ни авырлыгы юк ди Алмаз. 8-дән 4-кә кадәр, 5-кә кадәр. Вот, шулай тәүлән карыйм. Ашатам. Формалар тулы булырга тиеш, сулар булырга тиеш тулы. Постилка булырга тиеш. Эшне оештыруның беренче шарты тәҗрибәле хезмәткәрләр табу. Алар синең белән бер юнәлештә фикер йөртә белсә яхшы. Әлеге фермадагы эшләр белән идарә итүче Илдар Латипов шундыйларның берсе. Ит белән теге минем тормыш бәйләнгән инде. Үземнең дә теге элек бар иде ки ит кибете. Ит белән инде тормыш шулай бәйләнгән. Үземә дә ошый күңелле. Теге үзеңә генә файда китермисең дә, халыкка да файда китерәсең. Күркә итен барыбыз да диетик ит буларак кабул итәбез. Нигъматҗановлар үзләре җитештергән продукцияны нәкъ менә шундый сыйфатлы, экологик яктан чиста ит дип сатуга чыгара. Әмма күркә итен мондый дәрәҗәгә җиткерү өчен шактый көч куярга кирәк башта. Вентиляция ике яклап та циркулирует безнең воздух, потому что үзләреннән дә алардан бит җылы килә инде. Хәзер даже безнең погода минусовой булса да, безнең постоянно монда ике вентилятор эшләп тора. Антибиотик дигән нәрсә бездә юк. Аллага шөкер, ул күп нәрсәдән тора. Беренчесе само собой нияттән. Без теге үзебез дә мусульманнар булганга күрә максимально тырышабыз кешеләргә натуральный продукт китерергә. Шуңа күрә безнең антибиотик юк. И корм да безнеке кыйбатрак булса да, но натуральный. Шуңа күрә Аллага шөкер, безнеке без карыйбыз, чисталык ягыннан да, дезинфекция ягыннан да әйбәтләп кенә карыйбыз. Шуңа күрә безнең шундый качественный ит тә була инде, Аллага шөкер. И ни ягыннан да, падеж ягыннан да безнең машалла падеж юк. Аллага шөкер булса да, бик аз процент. Шушы зур булмаган кошчылык фермасы хуҗалары икесе дә шәһәр кешеләре. Руслан юрист белеме алган, төзелеш өлкәсендә хезмәт куйган. Гаилә оешып, балалар үсә башлагач, тормыш үзе аны авыл хуҗалыгына тартып керткән. У нас 4 детей. Безнең 4 балабыз бар. Әле берсендә, әле икенчесендә аллергия чыга башлады. Киров өлкәсендә безнең бераз җиребез бар иде. Төзелештә эшләгәндә үк анда кош, куян алып, эшчеләр яллап тота башладык. Үзебез үстергәне гаиләгә җитеп бара иде. Әнә шулай кирип киттем мин кошчылыкка. Берничә ел элек Русланны Кәүсәр кооперативын оештырып җибәрергә чакырганнар. Анда алынган тәҗрибә бик кыйммәтле ди фермер. Инде үз эшен башлап җибәргәндә кайбер хаталардан сакланырга һәм уңай якларны гына кулланырга ярдәм иткән аңа. Хотелось бы создать нам. Үз-үзен аклап, гаиләбезне дә ашата торган хуҗалык оештырырга иде исәп. Авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәмен алгач, бераз акча да эшли башладык. Без хәзер гаиләбез өчен, дусларыбыз, республика халкы өчен ит җитештерәбез. Мәскәүлеләр дә килеп ала, чөнки 100% ит белән генә эшлибез. Колбаса һәм ярым фабрикатларга бернинди ясалма матдәләр кушылмый. Бүгенге көндә Нигъматҗановлар күркә үстереп, ярым фабрикатлар һәм әзер продукция җитештерә. Барлыгы 48 төр продукт. Сатырга интернет шелтәрләре дә ярдәм итә, фермер кибетләре дә бик теләп ала икән. Тик бу дәрәҗәгә җиткәнче күп кенә укырга, өйрәнергә туры килгән аларга. Минем хыялым фермер мәктәбендә белем алу иде дип искә төшерә Русланның хатыны Елена. В школе фермера нас полностью обучили, как выращивать птицу. Фермерлар мәктәбендә безне кош үстерергә дә, эшне дөрес итеп алып барырга да, продукцияны ничек сатырга да өйрәттеләр. Салым системасы буенча да белем бирделәр. Теоретик һәм практик белем алдык. Фермерлар мәктәбен тәмамлап, иң яхшы бизнес проект төзегән өчен Елена 300 мең сум акча белән бүләкләнгән. Һәм гаилә фермасы төзү өчен грантлар конкурсында катнашып 3 миллион сум грант тоткан. Әмма ни дисәң дә, хезмәтнең нигезендә тырышлык ята. Индейка, которую мы выращиваем ее как для себя. Без үстергән күркәләр иң яхшылары, чөнки без бит аларның барысын да үзебез өчен дип үстерәбез. Эшләребез дә иң яхшылары, без аларга да, үзебезгә дә акча эшләр өчен уңайлы эш урыннары оештырдык. Без бер команда. Берәр хезмәткәребез иртәгә эшкә чыкмаса, үзебез аның урынына басып, кышын да ашатабыз, башка эшне дә башкарабыз. Хәзерге вакытта төзелеш эшләре тәмам, Нигъматҗановлар чираттагы бер көнлек шибиләр төркеме өчен яңа торак әзерләп куйган. Бүгенге көндә елына 5-6 мең баш үстереп эшкәртсәләр, тулы көчкә эшли башлагач, эшкәртү күләме 11 мең башка җитәчәк. Авыл хуҗалыгының башка өлкәләрендә дә планнары юк түгел аларның. Киләчәктә Руслан атлар алып, агротуризм белән шөгыльләнергә хыяллана.
Туган жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Оның шираттағысын келесі жұмға 18 сағатта қарарға ұнытмағыз. Сіздің тілек тәқдим мұң зорларыны WhatsApp номері аша көтіп қалабыз. Сіз аны экранда көресіз. Исәнлікті көрішірге ясын. Туган жерімізде бақытлы мол яшик.